Кин без күрәбез бит нинди дәрәҗәдә. Опера театры аңа алынмый. Бүген без җыелганбыз, безнең Нәҗип Гаязов Жигановның туган көненә, 100 еллык юбилейна. Шуның өчен без инде аның иҗатын чагылдырырга тиеш һәм киләчәк буын аны белеп, ишетеп үсәргә тиеш. Дөнья күләмгә чыгарга ярыймы дип сорауга ул чыкты инде. Ул 90-нчы елында бөтен дөнья опера фестивалендә, Төркиядә уздырылган Төрки опералар фестивалендә ул иң югары бәя алган опера. Без аннан үзек күрсәтеп, Мөнир Якупов белән барып, аны инде искиткеч иттереп, шулай бәя алдык. Анда инде бөтен булган төрки илләр килеп үзләренең операларын күрсәттеләр. Мен уйлыйм, ул Алтынчәч операсы һәм Җәлил операсы безнең горурлыгыбыз булырга тиеш, визит карточкасы булырга тиеш театрның. Аны бер дә курыкмыйча чит илгә чыгарып күрсәтергә кирәк. Менә сез бит дөнья күләм танылган операларны да төп партияларны башкарган җырчы. Менә милли операның үзенчәлеге нәрсәдә? Менә бәлки инде аерым алганда менә шушы Алтынчәч операсының үзенчәлеге нәрсәдә? Менә сез әйткәнчә, ул чын милли опера. Мин һаман да гаҗәпләнәм, ничек Нәҗип Гаязов Жиганов 24 яшендә менә шундый чын милли музыка ясалган. Аның моңы дисәңме, аның динамикасы, аның матурлыгы, аннан соң инде ул опера бит әкият менә шундый татарның бөтен булган матурлыгын да чагылдыра. Һәм дә татарның нинди көчле халык булу турында күрсәтә, бигрәк тә прологында инде. Илдәян әйтеп китегез әле, быел бит без куярга җыенабыз опера студиясы. Без инде Нәҗип Гаязовның юбилеен матур итеп уздырдык консерваториядә. Аның Сабантуй симфониясе яңгырады беренче көнне, икенче көнне без студентлар көче белән романслар, җырлар һәм опералардан өзүкләр күрсәттек. Мин уйлыйм, ул Нәҗип Гаязовка багышларга кирәк. Менә быелгы елны ул музыкасы ел буенча яңгырарга тиеш, һәм дә ул опера театрында бер дә шиксез узарга тиеш. Безгә килгәндә консерватория, без сентябрь аенда Алтынчәч операсын куябыз, Алла бирсә, Алла кушса, матур иттереп студентлар гына көче белән, оркестрда барысы да безнеке. Менә бу студияга зур рәхмәт әйтәсебез килә, чөнки халык